гастроль вакытларында, айрыша комедия ойнаганда, койсы бир эпизодлар булган сайын, ниндидир тамашачы үзе кабыл иткән өлешләрдә алар үзләренең мөнәсәбәтләрен күрсәтәләр, кул чабалар, алкышлыйлар. Бер вакыт шулай гастрольдә йөргәндә Ширмешән якларында Данил Салиховның "Хатын түгел аждаһа" спектаклен уйныйбыз. Бу спектакльдә һәр вакыт тамашачы анда туктап та тормыйча көлә торган иде, инде кул чабалар иде, көләләр иде, без аларга кул чабуларын, алкышлары тынмыйча уенны дәвам итә алмыйча тора идек. Шактый вакыт уза иде шулай. Ширмешән районында уйныйбыз, спектакль башланды. Мөнәсәбәт юк, алкышлар юк, без уйныйбыз. Инде башка артистлар нәрсә уйлагандыр. Мен әйтәм, әллә мин берәр әйберне дөрес әйтмим микән, уенымны биреп җиткерә алмыйм микән. Спектакль буе шулай зал тып-тын, "Хатын түгел аждаһа" спектакле бара, уйнап бетердек. Үшебез чыгып баш ияргә чыктык. Халык тотынды кул чабырга. Кул чаба, без баш иябез, халык кул чаба. Туктатып булмый. Шактый озак шулай вакыт узды. Ул спектакль буе ничек алар бер минем өчен ул бик шаккаткыч хәл булган иде инде. Төрле якта, төрле районда, төрле халык тамашачы үзгә. Безнең Минзәлә халкы бер төрле кабул итә спектакльне, башка районнарда, башка җирләрдә, башка илләрдә һәрберсе үзгә, тамашачы үзгә.